Барыгызга да хайырлы көн, бик зур рәхмәт. Менә шулай җыелырга мөмкинлегебез бар. Әлбәттә, һәммәгезнең ниндидер тарихы бар, ниндидер тәҗрибәсе бар. Бер-берегез белән аралашасыз. Безнең өчен дә бик мөһим сезнең белән сөйләшү, нинди мәсьәләләр борчый, ничек итеп бу мәсьәләләрне хәл итеп була. Менә һәрбер чыгышның эчтәлеге бик зур. Мен ойлыйм, әле берничә чыгыш калды. Аларны ничектер чыгышларын алып, туплап, ниндидер бер фикергә килү кирәк була. Бик зур рәхмәт, менә монда җитештергән товарларыгызны китердегез, күрсәттегез. Менә быел без халал тормышы турында шундый Казань саммит үткәрәбез. Бу ризык кына түгел, бу косметикада, бу укытуда, бу здравоохранение барсы да. Шуңа күрә менә монда күп кенә әйберләрне күрдек без. Аны безгә Россия күләмендә генә түгел, чит илгә дә чыгару өстендә эшләргә кирәк. Менә безнең Сабадагы коллегалар сөйләделәр, интернет торговля дигән әйбер бар. Һәр Америкада меңнәгән кибетләр ябыла. Хәзер интернет торговляга күчеп баралар. Шуңа күрә шушы юнәлешне без алсак, без үзебезнең продукция белән күп илләргә чыга алабыз. Нәрсә әйтәсем килә? Менә бу чыгышларның күбесе менә милләт турында, авыл турында, тел турында, дин турында бу мәсьәләләрне күтәрә. Әлбәттә, без сезнең һәммәгездә тормышта үзегез күрсәткән кеше, һәрбер үзегезнең авылыгыздамы, өлкәләрегездәме танылган кешеләр. Минем әйтәсе сүзем шул, безне барыбызны безнең милләтнең киләчәге борчый, нишләрбез без, нәрсә була безнең белән. Минем әйтәсе сүзем шул, татар милләте өчен генә түгел, һәммә милләт өчен авыл ул нигез булып тора. Менә авылны саклый алсак, безнең республиканың күп кенә программа, менә 37 программа былтыр булды, быел 38 программа, күбесе аның авыл халкына, авыл кешесенә дип эшләнә торган программалар. Әлбәттә, без аны хөкүмәт хисабына гына эшли алмыйбыз. Монда эшмәкәрләр дә кирәк, төрле формаларын табарга кирәк. Менә бу самообложение дигән 1 сумга 4 сум бирү формалары да бүтән өлкәләрдә нинди юллары бар, аны эзләргә кирәк. Беренче чиратта менә ничек авылны саклау. Икенчесе, менә ул авылларда әгәр дә сезнең кебек эшмәкәрләр булмаса, эш булмаса, ул авылның киләчәге һәм тормышы юк. Безнең телебезне саклау өчен безгә үзебезнең телебез белән үзебез кулланырга тиеш. Менә бүген күп кенә чыгышлар татарча булды, бик зур рәхмәт. Васил Гаяш бераз ялгышыбрак әйтте, сукалау түгел. Кемнең нинди мөмкинлеге бар, җае бар, ул татар телендә чыгыш ясады. Аннан ялырга ярамый. Кемнеңдер мөмкинлеге булмаган шушы телдә сөйләшергә. Безгә һәммәбезгә дә тырышырга кирәк, иренергә, шушы юлны үтәргә. Кыска гына булса да, әгәр дә чыгышлар татарча булса, әйбәт була инде. Шуңа күрә сез бит безнең үрнәк. Менә татар халкының иң булган җегетләре. Әгәр дә сезгә карап бүтәннәр дәген үзгәрәчәк. Әгәр дә без үзебезнең телебезне кирәк дип таба алмасак, кемгә кирәк ул? Шуңа күрә безгә беренче чиратта үзебезгә кирәк, күрсәтергә кирәк. Ничек итеп Разил Валиев хәзер барыбер сөйләп булмый. Үзең булдырганча матур итеп үзеңнең фикереңә әйтә алсаң бик әйбәт. Кайсыдыр сүзләрне белмәсәң, урысча әйтсәң дә барыбыз да урысча аңлыйбыз. Теләгебез булырга тиеш. Менә шуңа күрә авыл тормышы, авылда эшли торган кеше бөтенләй икенче, андагы гаиләләр икенче, балалар эшне яратып үсә, эш күреп үсәләр. Һәм менә сезнең кебек үрнәк кешеләрне безгә күрсәтергә кирәк. Менә мин әйттем бит инде, менә беренче чиратта татар авыллары турында программа передачалар булырга тиеш. Монда ТНВ гына түгел, менә безнең ВГТРК да бар, Татарстан эчендә. Икенчедән, тагын кайда?
Bütün жерде de мәктәпләр юк. Мәктәп булса да, менә бу татар телен өйрәтү мәсьәләсендә без бүтән өлкәләр белән эшләргә риза. Но анда укытучылар кирәк. Безгә укытучылар әзерләргә кирәк. Әгәр дә сез монда Татарстанга безнең педучилищеларга үзегезнең кешеләрегезне иб бәрсәгез, без аларны кабул итәрбез һәм укыту процессларына ярдәм итәчәкбез. Анда бит кеше иб бәрә алмыйбыз. Шуңа күрә сезгә үзегезгә карар кирәк. Ничек итеп шушы татарлар яши торган авылларда, җирлектә бу тел өйрәнү мәсьәләсен хәл итү. Аны бергәләп без оештыралабыз. Иң уңае менә безнең мәчетләрбез. Татар имамнары булган мәчеттә безгә менә ул мәсьәләне оештырырга кирәк. Шуңа күрә мәчет ул дин генә түгел, әле ул безнең гореф-гадәтләр һәм башка мәсьәләләр хәл итә торган урын. Шуңа күрә бу әйбергә игътибар бирергә кирәк. Икенчесе, барысында эшләргә була, акчасы эшләп булмый. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең бизнесыгыз әйбәт барса, әгәр дә табышыгыз булса, әгәр дә закатны вакытында тапшырсагыз, дөрес итеп ул дөрес юлда кулланылса ул акчалар, әлбәттә без күп кенә эшләр эшли алабыз. Шуңа күрә менә мондый безнең җыелу формасы ул бик яхшы һәм без шушы сөйләшүләрне ничектер бер урыс әйтмешә итоговый документ, бер резолюцияга чыгып, нинди әйберләргә игътибар бирү, нинди өлкәләр белән ничек эшләргә. Без бит менә үзебезнең вице-премьер ул дәрәҗәсе булсын өчен кайсыдыр өлкәләргә барганда шушы безнең Татарстанның вәкиле. Ул Конгресс татар менә безнең Ринат Закиров, инде хөкүмәт тарафында менә Шахразиев. Шуңа күрә без бу мәсьәләләрне аңлыйбыз. Кайбер чакта безнең яктан да ниндер этәргеч кирәк. Шуңа күрә без бу мәсьәләгә игътибар бирәбез. Әлбәттә без ул мәсьәләне сездән башка хәл итә алмыйбыз. Без менә сезгә нигезләнәбез. Менә сез үзегезнең тамагыгыздан гына түгел, сез анда күп кешеләргә эш урыны да оештырасыз, налог та түләйсез, мәчеткә дә ярдәм итәсез, авылга да ярдәм итәсез. Шуңа күрә менә сезгә таянып, киләчәктә дә менә шулай җыелып, ничектер Татарстанда әгәр дә менә бюрократия бар икән, сезгә ниндер мәсьәләгез бар икән, сезгә ярдәм күрсәтеп, менә бу укыту мәсьәләләре, дин әһелләрен әзерләү мәсьәләләрендә без ярдәмне күрсәтәчәкбез. Һәм шулай барыгызга да эшегездә уңышлар, матур итеп балалар үстерергә. Иң мөһиме менә безнең татар саны артырга тиеш. Шуңа күрә һәммәгез дә бу мәсьәләгә зур игътибар бирегез. Вы должны быть примером. Күп балалар булсын, бәхетле булсыннар. Шуңа күрә демография мәсьәләсенә дә игътибар бирергә кирәк. Тагын бер әйтәсе сүзем бар. Менә тормышта иң мөһиме тынычлык. Әгәр тынычлык була икән, бизнеста була, балаларны да үстереп була, бүтән мәсьәләләрне планлаштырып була. 18 менә сайлау көне. Шуңа күрә бу сайлауларны матур итеп үткәрергә кирәк. Россия дөнья күләмендә үзенең сүзен әйтергә тырыша. Әлбәттә, ул күп кешеләргә, күп илләргә ошамый. Менә әгәр дә ахыргы президентның чыгышын тыңласагыз, ул аны җипләп сөйләп бирде. Шуңа күрә шушы эшләр Россия көчле булырга тиеш. Россия эшенә бер кеше дә тыгылырга тиеш түгел. Шуңа күрә көчле лидер кирәк. 18 көнне без дөрес итеп сайлауны үткәрергә тиеш. Шуңа күрә мин сезгә мөрәҗәгать итәм. Минтимер Шәриповичның әйткән сүзләрен ишеткәнсездер инде. Ул безнең иң аксакал абзыйыбыз. Шуңа күрә менә сезгә дә мөрәҗәгатем шул. Сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәт, уңышлар килгәнегез өчен, күрсәткән хезмәтегез өчен, тырышлыгыгыз өчен сезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт.
Muhtaram Rüstem Nurgayevич, ilibizning turli төбәкләрендә яшәп, халкыбыз мәнфәгатьләре өчен күп хезмәт куйган, авыл хуҗалыгын үстерүдә һәм эшмәкәрлек өлкәсендә зур нәтиҗәләргә ирешкән милләттәшләребезгә республикабызның бүләкләре тапшырылды. Шуңа күрә игълан итегез. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә зур өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Әлки муниципаль районы Түбән Әлки авылының шәхси эшмәкәре Шәйхетдинов Альберт Әсгать улына Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале тапшырыла. Авыл хуҗалыгын үстерүдәге казанышлары һәм намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре мактаулы исем Әлки муниципаль районы Түбән Әлки авылының шәхси эшмәкәре Шәйхетдинов Дамир Әсгать улына бирелә. Татарстан Республикасы Президенты буйрыгы нигезендә татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен шәхси эшмәкәр Киров өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрәте иҗтимагый оешмасы әгъзасы Әсгатҗанов Ринат Рәшит улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Урал агротехсервис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры, Башкортстан Республикасы Татар конгрессы Төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы Зарипов Рәсим Миңнефәрит улы бүләкләнә. Курган өлкәсе Татар конгрессы Төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары, шәхси эшмәкәр Морадимов Газинур Гомәр улы бүләкләнә. Загот сервис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры, Башкортстан Республикасының Татар конгрессы Төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы Нафиков Вилсур Марат улы бүләкләнә. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Бөтен дөнья Татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды директоры Зиннатова Сәрия Файзылхак кызына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә.